Я говорю вам из Сэммоса, что пожелать вам солнца ясного. Кунакларны төрле телләрдә сәламлиләр. Татарлар, чуашлар, башкорт, утмурт, мордва, марилар. Әлеге милләтләрнең барысын да Болгар җире берләштерә. Алардан калган тарихи ядкәрләрне Милли музейдагы Идел буе Болгары бөек мирас дигән күргәзмәдә тәкъдим иттеләр. Нам сказали, что традиции – это прошлое. Гырыф-гадәтләр ул безнең үткәнебез генә дип ялгышалар. Безнең йолаларыбыз бүгенге көндә дә саклана. Аларны киләчәк буынга тапшырабыз. Күргәзмәдәге иң кыйммәтле экспонатларның берсе 1739 елгы Коръән китабы. Ул кулдан язылган, янында Казан татарлары, башкортлар һәм бисерманнарның милли киемнәре. Алар ислам динен тоткан. Бизәнмә әйберләре, зәркәннәр, акчалар тәкъдим ителә. Элегрәк диварларны буш тормасыннар өчен шундый чуар келәмнәр белән бизәгәннәр. Менә монысы 1930 елга карый. Күргәнегезчә, ул күннән тукылып, төрле менә шундый мозаик бизәкләр белән эшләнгән. Шулай ук шаумаилләрне дә төрле төстәге бизәкләр белән чигеп, кулдан эшләгәннәр. Ират костюмнары күргәзмәләрдә сирәк очрый торган экспонат диләр музейда. Мәсәлән, менә бу көтүче киеме, аның башлыгы, чалбары, күлмәге, шушы әйберләр аша Идел буе халыкларының эш сөючәнлеген күрсәтергә теләгәннәр. Хуҗалык тотуларын, җирдә эшләүләрен, мал-туар асрауларын дәлилләгән әйберләр. Аларның яшәешен, һөнәрчелекнең ни дәрәҗәдә үсеш алганлыгын күзалларга ярдәм итә. Урта гасырларда иҗат иткән язучы Кылгалинең Кыйсаи Йосыф поэмасы да күргәзмәдә урын алган. Андагы өзекләргә Санкт-Петербург рәссамы Азат Минникаев иллюстрацияләр ясый. Казани просто несказанно повезло. Без әлеге күргәзмәнең Казанда узуы һәм музейбыз экспонатларын күрсәтә алуыбыз белән горурланабыз. Үзебездән йөзләп экспонат тәкъдим иттек. Аларны саклап калу бер нәрсә, әмма халыкка күрсәтү, аларда кызыксыну уяту күпкә катлаулырак. Күргәзмәдә барлыгы 300ләп экспонат тәкъдим ителгән. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Ул 4 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.